Хәерле көн, дуслар. Минем исемем Исмаил. Дәвәни миңа Исмәгыйль инде. Мин күзалларны киңәйтүче стилист. Менә яз да җитте инде. Җылы әйберләребезне алып куясыбыз килә һәм шушы матур язгы көннәрдә үзебезнең якты образларыбызны күрсәтәбез килә. Бүген мин сезгә бу яз өчен образлар турында сөйләп китәчәкмен. Гомумән, кызлар турында гына сөйләмибез, егетләргә дә образлар була бүген. Беренче образга күчәбез. Мин үз яныма Сабинаны чакырам. Сабина, рәхим итегез. Кызлар дигәндә инде күлмәкләр күз алдыбызга килә. Шушы күлмәкнең үзенчәлеге рюшалар була. Рюшалар тик узган елдан бу елга тагын күченеп килде. Шушы күлмәкне без спорт аяк киеме белән һәм үкчәле туфли белән дә киеп була. Әлбәттә, монда бер деталь җитми. Нинди деталь? Менә безнең сумкабыз. Карагыз әле, ничек кичкенә генә деталь бөтен образны тулыландыра. Сабина, рәхим ит. Хәзер без егетләр образларына күчәбез. Мин үз яныма Ильярны чакырам. Ильяр, рәхим итегез. Нәрсәдер монда җитте бетми. Мин беләм нәрсә белән тулыландырырга минем әйберләрем әзер. Баштан мин бомбер турында әйтеп китмәкче булам. Ильяр, рәхим ит. Бомберлар хәзер бигрәк тә актуаль. Һәм үзегезнең гардеробларыгызга бомберлар белән тулыландырырга курыкмагыз. Бу образга караганда күзебез джинсыга төшә. Джинсының исеме карго, бу сезонның бик актуаль джинсысы була. Шулай ук та кроссовки турында да бер-ике сүз әйтәсем килә. Яшьләрнең иң яраткан яркий акцентлы кроссовкалар бу образга бигрәк тә килешә. Әлбәттә, шушы образны күзлек белән дә тулыландырабыз. Рәхим ит. Top 10 if you don't agree, I'm on your way. RIP the two-fold, now my foot on the gas. This shit was given to me, I ain't choose it. Tried to make life and somehow made a move. The only rapper who can go on the road and don't fuck with no group. If it don't make sense or dollars, I ain't got it. Хәзер без кызлар өчен икенче образга күчәбез. Сабина, рәхим ит. Бу сезонда төрле юбка фасоннары бигрәк тә актуаль. Әмма яшьләр өчен кыска юбкалар аеруча актуаль. Әгәр дә сез экспериментировать итәргә теләмәсәгез, шундый әзер костюм алырга мөмкин. Бу образны без спортчык стилендә ясарга булдык. Шуңа күрә ак кеды истәдек. Образга женственность бирәр өчен алтын алка тактык. Сабина, рәхим ит. Хәзер без егетләр өчен икенче образга күчәбез. Ильяр, рәхим ит. Менә Ильярда шундый матур кара костюм. Образны акцентлы итәр өчен без яркий кроссовки һәм аксессуарлар өстәргә булдык. Ильяр, рәхим ит. Top 10 if you don't agree, I'm on your way. RIP the two-fold, now my foot on the gas. This shit was given to me, I ain't choose it. Tried to make life and somehow made a move. The only rapper who can go on the road and don't fuck with no group. If it don't make sense or... Хәзер без кызлар өчен өченче образга күчәбез. Сабина, рәхим ит. Сабина да бу сезонның актуаль төсләренең берсе – фуксия. Сабинаның образы тулаем акцентлы һәм аны йомшатыр өчен без нейтраль аяк киемен кулланабыз. Аяк киеме, кроссовки һәм үкчәле туфли дә булырга мөмкин. Сабина, рәхим ит. I'm just
open, I know we beat history. Hazır biz yigitlar için so'nggi obrazga ko'chamiz. İlyar Rahimov. Bu obrazda biz balans saqlarga tirishdik. Üstten yarki aksentli rubашка, asta neytral jeans. İhtibar etseniz biz ish obrazda da bir krossovkani kullandık. Bir krossovki turli obrazlarda turlicha ochilirga mumkin. Birinchi ol aksent bo'lirga mumkin, ikkinchi chaqda ol balans saqlarga yordam etadi. İlyar Rahimov. Top 10 if you don't agree, I'm on your way. RIP the twofold, now my foot on the gas. This shit was given to me, I ain't choose it. Tried to make life and somehow made a move. The only rapper who can go on the road and don't fuck with no groupies. Şunun bilan bizning topshirig'imiz tamam. Agar de sizga ishasa, like ham kommentariy qoldirishga unutmag'iz. Mening sotsial shelterlarimga yozilasiz. Men Ismail, bu Big Motor. Пока-пока.